Бу минутларда башкаланың Кәрим Тинчурин театрында Сибай дәүләт башкорт драма театры чыгыш ясый. Әлеге труппа бердә 7-нче халыкара милли драматургия фестивале кысаларында чыгыш ясый. Артистларның репетициясендә хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Җыр-бию, уен, көлке, татарларда кебек башкорт фольклорының да нигезен тәшкил итә. Сибай театрында мондый комедияларны бик еш күрсәтәләр. Башкортлар юморга бай спектакльләргә бик яратып йөри. Ә менә артист Мурат Амантаев театрга трагик әсәрләр җитешми ди. Кыен икән ул драманың, трагедияларын караганда иң кыен комедия. Калай тагын икмәгем шул, эшләргә туры килде. Көчле режиссерлар булды, уларга зур рәхмәт. Карт кияүләр яки Шымбайкыда фестиваль кысаларында күрсәтелгән бердән-бер комедия. Баша кунаклар Казан тамашачысын драмалар һәм тарихи трагедияләр белән яуларга килгән. Bütün репертуарыбызда милли драматургия төптән алынган. Чөнки без үзебезнең драматурглар спектакльләрен сыгарабыз һәм пьесаларын иҗат итәбез һәм менә һезнең тугандаш республика Татарстанның драматурглары белән бик нык бәйләнештәбез. Күп театрларга хас күренеш, башкорт милли драматургиясе дә яшь авторларга кытлык кичерә. Ләйсен Вафин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.